Kozan uramların kordan nişek şistарталар. Итәнге бишкә тотындым, башта этәм, анна кыры-кырыларын шулай атам. Шәһәрдә узган төндә 300-дән артык машина кар түккәннәр. Безнең убирайтта глин подрядчик Вахитский Приволжский районнарда. 80%-ны без үзебез убирайтабыз. Башкаланың буранлы урамнарында эш барышын Илдар Сафиуллин күзәтте. Рөстәм Миңнеханов Азәрбайҗан президенты Илһам Алиев белән ниләр хакында сөйләшә? Безгә Баку предприятиеләрендә кадрлар җәлеп итү тәҗрибәсе нәрсәсе белән кызыклы? Огромные ожидания людей. Знаете, вот надо оправдать ожидания людей. Хезмәттәшлекне җәелдерү һәм яңа элемтәләр булдыру хакында. Инзилә Хөсәйнова. Татарча сөйләшә торган навигатор, телеграм һәм тәрҗемә программасы. Төп проектларыбызның берсе ул тәрҗемә машинасын булдыру. Татарстан фәннәр академиясе тагын нинди кызыклы проектлар әзерли? Төп приоритетлы эшчәнлек булып кала. Татар тел белем өлкәсендә тикшерүләр, татар әдәбияты. Галимнәрнең уңышлары турында Лиана Бехтиева. Сишәмбе көннең әлеге һәм башка яңалыклары хакында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләренең төп чыгарылышында сөйләрбез. Студияда мин Фәнис Камал эшлим. Хәерле кич. Роспотребнадзор идарәсе белгечләре тикшерү үткәргәннән соң Казан үзәгендәге Дали ресторанын яптылар. Күзәтчелек органы монда бактериаль ишәк инфекциясе таралу турында хәбәр алган бер кеше агуланган була. Санитар-эпидемиологик тикшерү үткәргәч, кимчелекләр дә табылган. Ризык хәзерләү бүлмәләрендә технологик җиһазлар җитәрлек түгел, суыткычта саклана торган азык-төлекнең яраклылык вакыты турында мәгълүмат та булмый. Ши һәм пешкән ризыкны бергә саклаганнар. Хезмәткәрләрнең медицина тикшерүе, аттестация узу вакыты да чыккан. Ризык әзерләү бүлмәләренең санитар техник торышы да начар. Дезинфекция ясау режимы да үтәлми дип хәбәр иттеләр Роспотребнадзорда. Ресторанда эшләүче эшмәкәргә карата административ хокук бузу турында бер катма төзелде. Суд карары буенча ул эшчәнлеген 30 тәүлеккә туктатырга тиеш. Шул вакыттан соң без кабат тикшерү үткәрәчәкбез. Әгәр хилафлыкларны иртәрәк бетерә икән, судка мөрәҗәгать итә алалар. Ресторан алданрак ачылырга мөмкин. Әлегә шундый мөрәҗәгать булмады. Ресторан идарәчесе бүген безгә бу мәсьәлә буенча аңлатма бирергә теләмәде. Аны көткән арада икенче бер хезмәткәр монда килүченең устрица ашап агулануы турында әйтте. Янәсе, аңа заказ бирүчеләр алкоголь дә эчкән булар. Шуңа күрә хәлләре начарайган булырга мөмкин дип саныйлар. Роспотребнадзор күрсәткән хилафлыкларны бетергәч, ачарга җинуларын хәбәр иттеләр. Бер ай узганны көтмәскә дә исәплиләр. Иртәгә Татарстанда көндез 6 градус суык булачак, җомга урыны белән 22 градуска кадәр төшә. Шимбә көнне плюс 3 градуска күтәреләчәк. Синоптиклар Ботнада һава торышының тотрыксыз булачагын вәгъдә итә. Иртәгә кабат көчле җил, кар явачак, күз күреме начар, юлларга кар салыр. Моңа төньяк-көнбатыш циклоны сәбәпче узган ноябрь Россиянең метео күзәтүләр тарихында иң җылы 3 ай исемлегенә кергән. Уртача температура нормадан 2-8 градуска югарырак була. Бу хакта Россиянең гидрометеорология үзәге хәбәр итте. Казанда бер тәүлектән артык кар ява, башкала урамнарында юлчылар бер өзлексез эшли. Иң беренче чиратта үзәк урамнарны тәртипкә китерәләр. Барлыгы 400 берәмлек махсус техника һәм 600 кеше җәлеп ителгән. Татарстанның транспорт министрлыгында әйтүләренчә, республика юлларында 1100 махсус техника кизү тора. Башкала урамнарында иртән һәм кичен машиналар юлларда авырлык белән хәрәкәтләнә. Күп фатирлы йортларның ишеге алдында кар көртләре өйле. Җыештыручыларга тротуарларны чистарту өчен иртәнге сәгать 5-тә үк эшкә торырга туры килә. Карлы урамнардан Илдар Сафиуллин. Итәнге бишкә тотындым, менә инде башта этәм, анна кыры-кырыларын шулай атам. Илсияр Сибгатуллина 30 ел Казанда ишек алды җыештыручы булып эшли. Ямашев урамы 49-нчы йорт тирәсен тәртипкә тота. Мондый карлы көннәрдә кулыннан көрәк төшми. Карлар күп ява инде, дворник эше җиңел түгел инде, авыр. Менә ушасы киң инде юллары. Гел асфальтка чыгарып тора кирәк. Халыклар чыгалар, Аллага шөкер, булышалар, теге елны бик булыштылар. Вообще кулга да тидермәләр, күп кар булганда. Менә бөтен мужиклар чыгып, монда как сабантуй булды. Бу йортта яшәүчеләр Илсияр ханымны мактап туя алмый. Андый җыештыручылар Казанда да сирәк диләр. Кар явып тора, Аллага шөкер, чистартып торалар. Җиргә бик җайлы. Ничә елдан бирле эшли инде ул менә. Бер вакытта да аның эшен начар дип әйтеп булмый. Шул хәтле изге кеше, шул хәтле әйбәт эшли ул бездә. Тротуар ялт иткән булса да, ишек алдындагы машина юлында кар боткасы, анысы идарәче оешма җаваплыгында. Бүген ниһаять аңа да чират җитте.
Монысы Читай форамы 38-нче йорт Барсик машина юлын эттірі бірнеше ишігалды жиыртыручы эшлей. Барсик эшлегенде тизрәк булсын өчен вакытны әрәм итмәскә, шуңа күрә шулай эшлибез. Өмә итеп эшлибез, җыелып эшлибез. 8-нче дистәне ваклаучы Зайнулла абый Нуруллин ишегалды жиыртыручы булмаса да кыш буе кулыннан көрәкне төшермей, эшчеләргә ярдәм итә. Көненә 2 часы. Физеркада, ошаргада бегәйбез, сәйтергә бегәйбез. Менә шишмә тәшәбез инде, гел яптыра. Ишегалларыннан машина юлларына чыгабыз. Бу Бутлер форамы әлеге участок өчен шәһәрне яшелләндерү оешмасы җаваплы. Көриләр, эттерәләр, карны төяп китәләр. Тагын да тизрәк эшләр идек, юл читендәге машиналар кымачаулый ди җыштыручылар. Беренче этапта кар ява башлагач, без эшкәртәбез кар ябышмый торган материал белән, бызландырмый торган материал белән юлны, машиналар юлларны да и тротуарларны эшкәртәбез. Аннары кар яткан саен без карны чистартып алабыз. И чыгарабыз, утилизирует диябез инде. Юл хезмәткәрләре төне буе эшләгән 367 берәмлек махсус техника 5000 тоннага якын кар чыгарган, юлларга реагент септергәннәр. Күргәнебезчә, кар хәзердә явып тора, башкала урамнарында 400-гә якын техника кар чистарта. Кышкы сезон башыннан бирле 40 000 тонна кар чыгарылган. Особое внимание уделяется магистралям. Беренче чиратта магистральләр, олы юл кисерешләре, күперләр чистартыла. Аннары тротуарлар, метрога килә торган урыннар, җәмәгать транспорты тукталышлары кардан арындырыла. Машина йөртүчеләргә буран вакытында автомобильләрне юл буйларында калдырмаска киңәш итәләр. Бер транспорт чарасы да кар чистартучыларга зур тоткарлык китереп чыгара. Әгәр инде ишегалларында яки башка участокларны кардан арындырмаганнар икән, ачык Казан порталына мөрәҗәгать юлларга экранда күрсәтелгән номерга шалтыратырга мөмкин. Илдар Сафиуллин, Алмаз Диятдинов, Яңа гасыр каналы. Халыкара яңалык белән дәвам итәбез. Рөстәм Миннеханов эш сәфәре белән Әзербайҗанга барды. Бүген әлеге ил президенты Илһам Алиев белән очрашты. Ул Татарстанга БРИКС саммитына килгән иде. Шул вакытта күрешергә килешкән булганнар. Татарстан рәисенең бу Әзербайҗанга быел икенче сәфәре, беренче тапкыры март айында барган иде. Ике арада товар әйләнеше арта, Бакуда предприятиеләр өчен кадрлар әзерләү тәҗрибәсе Татарстанга нинди ягы белән кызыклы? Республика рәисе нинди дәүләт бүләгенә лаек булды? Теманы Инзилә Хөсәйнова дәвам итә. Әзербайҗанның Баку шәһәре Казаннан 2000 чакрымнан артык ераклыкта урнашкан. Самолетта 3 сәгатьләп очарга кирәк. Гейдар Алиев исемендәге халыкара аэропортта Рөстәм Миннехановны икътисад министры Чингиз Җаббаров һәм Россиянең Әзербайҗандагы илчесе Михаил Евдокимов каршылый. Эшлекле сәфәр программасы шактый бай. Беренче нокта Алят икътисади зонасы. Ул 4 ел элек Бакуның халыкара диңгез сәүдә порты янында оешкан. 6500 гектар җирне били. Рөстәм Миннехановка әлеге мәйданның төп өстенлекләре, клиентлар өчен ташламалар һәм мөмкинлекләр хакында сөйләделәр. Шулай ук рәисне йөк ташучы самолетлар аэропорты проекты белән таныштырдылар. Аны 2 елдан ашарга җыйналар. Әлеге территориясендә логистик үзәк төзелә. Географическое положение Азербайджана позволяет говорить о, скажем так, преимуществах. Рәисне икътисади зонада предприятиеләр өчен кадрлар әзерләү тәҗрибәсе кызыксындыра. Якын арада монда махсус мәгариф учреждениеләре ачарга планлаштыралар. Рөстәм Миннеханов Әзербайҗанның азат ителгән территорияләренә 3 Solers Атлант автобусын тапшырды. Аны безнең Татарстанда Алабуга икътисади зонасында җитештергәннәр. Бу бүләк ике арадагы дуслык билгесе ди Әзербайҗанның икътисад министры. Подарок, который вы нам дали, это, конечно же, дает для нас большая честь, чтобы Татарстан тоже каким-то моментом, да, на самом деле у вас много задач и огромные ожидания людей. Знаете, вот надо оправдать ожидания людей. Бүген Рөстәм Миннеханов Әзербайҗан президенты Илһам Алиев белән очрашты. Ул аны кочак җәеп каршы ала. Узган ел ике арада товар әйләнеше 102 миллион долларга җиткән. Бу елда үсеш күзәтелә, 9 ай эчендә 80 миллион доллардан артып киткән. Без сәүдә-икътисади мөнәсәбәтләрне җәелдерергә әзер. Бу эшне елга һәм диңгез юллары буенча чынга ашырырга була дип белдерде Рөстәм Миннеханов. Хәзер Әзербайҗанда 18 меңнән артык ватандашларыбыз яши икән. Әле 2 айда тулмады, без Казанда күрешкән идек. Шулай килеште, хәзер Бакуда очрашабыз. Бу елга нәтиҗә ясау вакыты.
Илһам Алиев Рөстәм Миңнехановка рәхмәтен белдерде һәм ике арадагы элемтәләрне ныгытуга керткән өлеше өчен дуслык орденын тапшырды. Татарстан халкына уңышлар һәм үсеш телим ди Илһам Алиев. Рөстәм Миңнеханов монда җылы мөнәсәбәтләр урнашуда Минтимер Шәймиев белән Гейдар Алиевның өлеше зур дип билгеләп үтте. Сәфәр вакытында Рөстәм Миңнеханов Азәрбайҗанның милли лидеры Гейдар Алиев һәм Зарифа Алиева каберләренә чәчәкләр салды. Мондагы аллеяда танылган мәдәни шәхесләр, фән белгечләре, сәясәтчеләр һәм Советлар Союзы геройлары җирләнгән. Шәһитләр аллеясында Карагыйнвар фаҗигасы корбаннары һәм Карабах сугышында һәлак булучыларның каберләре. Татарстан рәисе мондагы мәңгелек ут янына да чәчәкләр куйды. Инзилә Хөсәенова, Яңа гасыр каналы. Көннең икенче яртысында Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстанга юл тотты, анда Бухара өлкәсе хакиме Батир Зарипов белән махсус сәнәгать паркы төзелешен карадылар. Татарстан аны төзүдә Үзбәкстан белгечләренә киңәшләре белән ярдәм итеп тора. Хәзер сәнәгать паркында 93 мең квадрат метр мәйданда 2 җитештерү корпусы да салына. Аларны 2025 елда кулланылышка тапшырырга җыйналар. Анда полимер турбалар һәм полиэтилен тукыма җитештерәчәкләр. Без ике арадагы хезмәттәшлек һәм уртак проектларны чынга ашыруда күрсәткән ярдәме өчен Шәвкәт Мирзиевка рәхмәтле ди Рөстәм Миңнеханов. Ул сәүдә-икътисади элемтәләрне гыуында ассызыклады, яңа сәнәгать паркында эшләячәк кадрларны әзерләү хакында фикер алыштылар. Быелның 9 айында республикага 845 миллиард сумлык инвестицияләр җәлеп ителгән. Узган ел белән чагыштырганда 2%-ка күбрәк дигән сүз. Гомумән 10 ел эчендә аның күләме 2 тапкырга ук арткан. Бу күрсәткеч буенча Идел буе федераль округында республика 1нче урында, ил буенча 6нчыда. Быел инвестицияләрне иң күп җәлеп итүче тармаклар булып логистика юнәлеше һәм туризм тора. Моның турында Татарстанның инвесторлар клубы утырышында хәбәр иттеләр. Елга нәтиҗәләрне премьер-министр Алексей Песошин катнашында ясадылар. Аның сүзләренчә, инвесторлар белән эшләү республика өчен өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Бездә махсус икътисади зоналар, сәнәгать мәйданнары төзелә, кече һәм уртак эшмәкәрлек үсешенә күп көч куела. Татарстан был и остается надежным партнером для инвесторов. Татарстан инвесторлар өчен ышанычлы партнер булып кала. Алар өчен уңайлы бизнес мөхит, заманча инфраструктура тәкъдим ителә. Республиканың ачык булуы күп кенә тармакларда тотырлыклы үсеш тәэмин итә. Бергәләп Татарстан һәм Россиянең социаль-икътисади мөмкинлекләрен арттыруына дәвам итәрбез дип ышанам. Я бы хотела сейчас назвать основные инвестиционные тренды уходящего года. Быелга нәтиҗәләр ясаганда 5 актуаль мәсьәләгә тукталып китәсе килә. Логистика, туризм кебек юнәлешләргә инвестицияләр күбрәк җәлеп ителде. Финанслар алу системасында үзгәрешләр бар, яңа җиһазларга күчү күзәтелә. Предприятиеләр актив рәвештә хезмәткәрләр өчен тулай траклар төзи башлады, хезмәт хакын арттыралар. Конечно, финансовые модели, которые поменялись. Ежегодный рейтинг инвестиционной привлекательности. Тантанада ел инвесторы конкурсына нәтиҗә ясадылар. Әлеге юнәлештә эшләячәк алып баручы иң яхшы район шәһәр исемлегенә Казан, Әлмәт, Алабуга, Ярчаллы кергән. Шулай ук инвесторлар эшчәнлеген яктыртучы матбугат чараларының хезмәтендә билгеләп үттеләр. Иң яхшы телевизион мәйдан дип аталган яңа номинациядә җиңүче дипломы безнең каналга Яңа гасыр телерадио компаниясенә бирелде. Тарлаш авылы халкы сулык яр буенда нидер түзергә җыенучыларына җаваплылыкка тартуларын тели, озак еллар архиерей күле тирәсен бизәп торган зур талларны кисү буенча җинаять эше кузгатылырмы? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Татарча сөйләшә торган навигатор, Телеграмдагы татарча интерфейс һәм яңа тәрҗемә программасы бүген Татарстан Фәннәр академиясендә узып баручы елга нәтиҗә ясадылар. Милли проектларны үстерүгә игътибар биргәннәр. Төп казаныш дип республикада фәнни-технологик үсеш дәүләт программасының эшли башлавын атыйлар. Илдә фәнни технологияләр үсеше буенча Татарстан беренче өчлеккә керде. Бу галимнәр һәм дәүләт эшлеклеләренең күмәк хезмәте нәтиҗәсе. Галимнәр очрашуыннан Лиана Бәхтиева. Безнең төп проектларыбызның берсе ул тәрҗемә машинасын булдыру һәм инде шулай ук параллель рәвештә безнең сөйләм технологияларына нигез салына. Татарстан Фәннәр академиясенең гамәли семиотика институты быел татарча аңлый торган сервис булдыру юнәлешендә эш алып барган. Русчадан татарчага һәм татар теленнән русчага тәрҗемә ясауның яңа мөмкинлеге барлыкка килде. Хәзер текстны гына түгел, сөйләмне дә бер телдән икенчесенә күчереп була. Проект уңышка ирешә. Ел дәвамында 136 илдән 30 миллионнан артык онлайн мөрәҗәгать алынган. Теләгән разработчиклар шушы программаны безнең
кулланып, үзләре нидер яңа сервислар булдыра алачак. Бу юнәлештә эшебез дәвам итә, чөнки функционал ягыннан да аны киңәйтү кирәк. Быел татар телен үстерү һәм популярлаштыру өчен галимнәр аеруча тырыша. Төрле кушымталар булдырыла, электрон фондлар туплана. Сентябрь аенда Telegram кушымтасының интерфейсын татарчага тәрҗемә иттеләр. Яндекс сервисларына да татар телен кертү буенча килешү имзаладылар. Төп приоритетлы эшчәнлек булып кала. Монда инде беренче чиратта әлбәттә татар тел белеме өлкәсендә тикшерүләр, татар әдәбияты, татарларның читтә яшәгән татарларның тарихын, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен өйрәнү мәсьәләсе. Бүген ел дәвамында алып барылган эшчәнлеге хакында Фәннәр академиясының һәр бүлеге сөйләде. Галимнәр тормышның барлык тармакларын яхшыртыр өчен тырыша. Үзгәрүчән һава торышына чыдам үсемлекләр, бөҗәкләргә каршы яңа препаратлар уйлап чыгаралар. Йөк машиналарын барлык нечкәлекләрен исәпкә алып, компьютерда модельләштерәләр. Бу аны ясап караганда акчаны янда калдырырга булыша. Аддитив технологияләрне, ягъни 3D принтерларны җитештерүдә күпләп куллана башлаганнар. Полностью двигательный ясылар аддитив технологиялар буенча. И бик зур экономия материал буенча инде и вакыт буенча. Илдә фәнни технологияләр үсеше буенча Татарстан беренче өчлеккә керә. Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан гына калышабыз. Республикада фәнни үзәкләр, индустриаль парклар эшли. Об их значимости, масштабах страны говорит тот факт. Татарстан галимнәренең ачышлары бөтен ил өчен мөһим. Россия президенты Владимир Путин Әлмәттә югары нефть мәктәбе эшчәнлеге белән танышты. Сибурның фәнни үзәгенә нигез салуда катнашты. Бу күп нәрсәнән дәлилле. Быелгы эшчәнлек алга табада дәвам итәчәк. Проектларның саны артыр дип өметләнәм. Татарстанда быел фәнни технология үсеш дәүләт программасы эшли башлады. Барлык оешмаларны бер системага туплаганнар. Техник ягыннан без аякка басабыз. Ачышлар булды дип булай әйтеп булмый. Проектларның тормышка әкренләп тормышка ашырылды. Светлана Францевна на звание иностранного члена Утырышта Татарстан Фәннәр академиясының чит илдәге яңа гызәсендә сайладылар. Бу вазифаны Невада штаты университеты ассистенты Светлана Хәйбуллина башкарачак. Татарстан галимнәренә бүген фидакарь хезмәтләре өчен дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Леонид Бехтиева, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүген Татарстан Дәүләт Советында КПР фракциясының быелгы эшчәнлегенә нәтиҗә ясадылар. Депутатлар социаль мәсьәләләргә зур игътибар бирә. 4 ай эчендә фракциянең 8 утырышы узган. Мәгариф һәм тәрбия сораулары буенча түгәрәк өстәлләр оештырганнар. Сайлаучылардан 255 хат кабул итеп алалар. Нәтиҗәдә депутатлар дәүләт органнарына 115 мөрәҗәгать тә юллый. Киләсе елда партия вәкилләре бөек җиңүнең 80 еллыгы һәм Татарстан рәисе сайлавы уңайыннан оештырылган вакыйгаларда катнашырга ниятли. Дума фракциясында эшли торган депутатларыбыз көп кенә законопроектларны әзерләделәр. Алар 22. Анда хусуслаштыру буенча да, мәгариф буенча да, медицина буенча да, яшьләр буенча да, даже безнең әзерләнгән яңа сайлау кодексы да булачак. Машинага ягулык салалар һәм бүләкләр оталар. Казанда Охота за легендой акциясының икенче этабы җиңүчеләрен ачыкладылар. Ул Таиф НКның иң зур ягулык салу станцияләре шелтәре клиентлары арасында оештырыла. Төп приз Нива автомобиле. Поздравляю вас! Лариса Васильевага яңа Нива машинасының ачкычын тапшыралар. Ул Таиф НК оештырган Охота за легендой акциясының төп җиңүчесе. Бүләкне алыр өчен Казанга Түбән Камадан килгән. Больше 5 лет пользуемся заправкой. Машинага ягулыкны Таиф НКда 5 елдан артык салдырабыз. Үзем дә, ирем дә яратып куллана. Бу мондый бәйгедә беренче җиңүем. Иң мөһиме, ышанырга кирәк икән. Әлеге акция быелның августында башланды. Барлыгы 3 машина әзерләнгән. Беренчесен октябрьдә уйнатканнар иде. Для того, чтобы принять участие. Бүләге туй өчен Таиф НК ягулык станциясында альтернатива картасы белән түләп, бензин салырга кирәк. Чекларны акциянең сайтында теркәп бару зарур. Нива машинасы безнең климатка туры килә. Актив тормыш алып баручылар өчен менә дигән бүләк. Акциянең икенче этабында клиентлар арасында 2000ннән артык бүләк уйнатылган. Шул исәптән бензин салуга 10 000 сумлык 10 сертификат та бирелә. Таиф НКда заправиться итегез, уйнагыз и менә шулай минем шикелле җиңгерсез обязательно. Раз в неделю примерно, но ожидала я. Однага бер тапкыр монда ягулык салам, 4 купонны гына рәсмиләштердем. Әмма җиңүемне күңел алдан ук сизеп торды сыман. Акциянең 3нче этабына йомгакны февральдә ясаячаклар. Димәк, һәркемнең машина һәм сертификатлар оту мөмкинлеге бар әле. Бу хакта тулырак мәгълүматны Таиф AZS.ru сайтыннан белергә була.
Башкалада 77 гармончы гармон туйга жыйылды. Татарстан рейси коршындагы туган телләрне саклау комиссиясе ярдәмендә әзерләнгән уйнагыз гармоннар телевизион тапшыруының гала концертын шулай үзенчәлекле итеп атаганнар. Ул Татарстан дәүләт телерадио компаниясе белән Казан дәүләт мәдәният институтының уртак иҗади проекты. Сәхнәдә район шәһәрләребездә сәнгать белән шөгыльләнүче 325 үзешчән, кулларыннан гармон төшми. Шуның ярдәмендә халкыбыз мәдәниятен таныту өчен көч куялар. Онытылып барган көйләрне искә төшерүчеләрнең тормыш тарихлары белән Разик Гыймаев таныштырыр. Рафис Мусин кар буран дип тормаган башкалага 4 сәгатьлек юл узып килеп тә җиткән. Элек тәнне дәвалаган Сарман табибы Жан Сырхавын гармон уйнап басып була дип саный. Ул гомерлек дустаның, инде алар 45 дәне. Син әйбәт уйныйсың, матур уйныйсың. Рафис абый, сине чакырабыз, кунакка диделәр. Менә шулай итеп, мин хәзер инде төне буе килдек Сарманнан автобус белән. Моңлы көйләрне, иске көйләрне уйнарга яратам. Үзем гармоннар ремонтлыйм инде, үзем тальян, хромка, баян, аккордеоннарда уйныйм инде. Туганнан бирле 6-нчы класстан бери инде гармонда. Татарстандагы үсмерләр дә битараф түгел милли уен коралына. Моңа Марат Әхмәтов шәхсән инанды. Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе рәисе төрле яшьтәге осталар белән аралаша. Уйнагыз гармоннар телевизион тапшыруы Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе ярдәмендә әзерләнә. Ул Татарстан дәүләт телерадио компаниясе белән Казан дәүләт мәдәният институтының уртак иҗади проекты. Гала концерт белән дәвамлы эшкә нокта куйдылар. Безнең гармонга багышланган проектларыбыз икәү, алар хәтта көндәшләр. Берсе безнең Яңа гасыр телерадио компаниясында, икенчесе менә безнең дәүләт телевидениесында. Мен әйтәм, булар берсе кабатларлар микән, үзләренә кайдан шөгыль табарлар инде дигәнем, әлегә Насыйфханалла икесе 2 елдан йөрсәләр дә бер максатка хезмәт итәләр. Сезгә бик зур рәхмәт. 19-нчы гасырдан әйләнешкә кергән гармон моңнары халкыбызның күңеленә тирән үтеп кергән. Аның канында, йөрәгендә алар. Безнең өчен гармон ул тарих. Менә минем укытучыларым утыра, алар безнең танылган укытучылар һәм шуннан да алар безне өйрәттеләр. Һәм менә бүгенге балаларга районнардан килгән, шуңа күрә сорыйм. Сез нәрсә өйрәттеләрме, мәйтәм? Уйнагыз дип әйттеләрме? Юк, без үзебез теләк белән уйнадык дип алар буңа җавап бирделәр. Намында шулкар сәләтле кызыгып, көннәшеп утырам барысына да шулкар мотор. Җырлый белмәсәң дә күңел җырлап утырам намында тыңлаганда шулкар рәхәт, шулкадәр мотор. Барыгызга зур рәхмәт. Ел ярым эчендә тапшыруның иҗат төркеме Татарстан районнарын ойкыган, Мәскәү һәм Екатеринбургта шахтага төшеп тә гармон моңын яңгыраттылар. Гармон туйның гран-при иясе дип Түбән Камадан Исламия Миниязованы таныдылар. Ә бүләккә тәкә тапшырыла. Гармон туйны төп бүләге Миниязова. Разик Гыймаев, Дамир Мөхәммәтханов, Яңа гасыр каналы. Бу безнең сезгә җиткерәсе соңгы яңалыгыбыз иде. Хәзер рекламага бүленеп алынганнан соң Радис Гарипов һава торыш турында сөйләр. Сау сәламәт булыгыз. Говорят, под Новый год случаются чудеса. Волшебные скидки в жилом комплексе «Алтын-Яр» до 700 тысяч рублей. «Алтын-Яр». Счастье быть дома. Звоните 216 68 68. Флориаль – центр цветочной моды, царство изысканности и красоты. Свежие цветы, стильные букеты и композиции с учетом последних трендов флористической моды. Подарите цветы и с ними ощущение счастья от Флориаль. Ни өчен кешеләр майскиныкын ярата? Чөнки үзебезнеке һәр вакыт саф, сусыл, кыяр, помидор сабагында җитешкән, җиләк җимешләре кызарып пешкән, салат яфрагы, укроп, петрушка, свежий яшеллек әзер һәр ашка. Илшат Газимович Ганиев исемендәге Майский теплица комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. Мы уже 8-й раз в Фармленд за лекарствами приходим, мы столько не болеем. Тихо ты, не видишь, какие подарки за покупки? Во всех аптеках Фармленд вас ждут новогодние подарки за покупки. Не расслабляйся, завтра еще придем.
Хотите оставить детям наследие, а не долги? Инвестиции с финансовым домом «Амаль» помогут. Звоните по номеру на экране. 3 этажа волшебства. Зеркальные миры. Волшебный лес. Неповторимый супермаркет с забавными товарами и многое другое ждет вас во дворце впечатлений. Кабы не было зимы, тогда бы на каникулах не встретились мы. А мы точно встретимся в детских оздоровительных лагерях компании «Татнефть». Со 2 по 8 января солнечный, чайка, факел и юбилейный. Профильные программы, мастер-классы, спорт, бассейн, зимние забавы и яркое праздничное настроение. Окружаем заботой беззаботное детство. Сеть пиццерий «Татмак» поздравляет вас с наступающим Новым годом. Пусть Новый год принесет много новых достижений и сбудется задуманное. Счастьем и добротой будет наполнен каждый дом. С Новым годом! Ваш «Татмак». Иң көчле батырлар Татарстан чемпионатында. Көрәшчеләребез өчен җан атыйк. Не плати за подписку больше, чем тебе нужно. Выбирай удобный срок продления. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Танылган җырчы Динар Закировның 60 яшьлек юбилее уңаеннан бар иде яшь чаклар дигән аудио-видео язмалары флешкаларда, дискларда дөнья күрде. Шулай ук аның тормыш юлына багышланган буклет та бастырылып чыкты. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда киләсе тәүлектә һава торышы атмосфера фронты йогынтысында формалашачак. Явым-төшем туктамый, хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Данил Мастер күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерә. Декабрь аенда гына кухня гарнитурына заказ биргәндә юдыргыч, шкафка шалбар илгече бүләккә. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча, Орча, Балташ һәм Биектауда болытлы һава, урыны белән генә кар явачак. Көндез температура 3-4, төнлә 7-10 градус салкын. Буа, Кайбыш һәм Апаста болытлы, кар температура көндез 2-3 градус, төнлә 10-12 градус салкын. Чистай, Нурлат һәм Аксубайда болытлы һава, кар явачак. Көндез -2, төнлә 1-7 градус салкын. Түбән Кама, Чаллы һәм Сарманда болытлы булачак. Явым-төшем температура көндез 2-3, төнлә 6-7 градус салкын. Әлмәт, Баулы һәм Азнакайда болытлы һава, кар көндез 1-3, төнлә 4-6 градус салкын. Аверс банкы сезне якынлашып килүче 2025 ел белән котлый. Яңа ел сезгә якты хисләр, мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, онытылмаслык вакыйгалар алып килсен. Якыннарыгызның күңел җылысын тоеп, яшәргә язсын. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә болытлы, зиядә көндез -4 градус, төнлә -10 градус. Болытлы, явым-төшемсез булачак. Булгарда болытлы һава, кар температура көндез -2, төнлә -10 градус. Алабугада болытлы, явым-төшем фаразлана. Көндез 2, төнлә 6 градус салкын. Эмис премиум класслы табигый эчемлекләр җитештерүче Россиянең 100 иң яхшы товары 2023 исемлегенә керә. 15 январьга кадәр акция, 2нче Эмис бүләккә. Эмис виноградның караңгы сортларының бөтен көче һәм файдасы бер эчемлектә. Эмис – природный источник здоровья для всей семьи. Богат витаминами и полифенолами. Эмис создан для тех, кто ценит качество. Бай табигый состав ярдәмендә Санчи энергия бирә, йокыны нормальләштерә, иммунитетны ныгыта, баш авырту һәм хроник арыганлыктан булыша,
күп кенә авырулардан профилактика чарасы булып тора. Юкка гына аны Кытай медицина хазинәсе дип атамыйлар. Яхшы хәбәр бар. 20 декабрьдә генә Фармлен даруханәләрендә санчыга 20%лык ташламам. Телефон 8-927-236-71-75, сайт sanchi.rf. Казанда булытлы һава явым-төшемсез булачак. Көндез -2, төнлә -8 градус. Атмосфера басымы түбән, ул төркемеш баганасының 738 мм тәшкил итәчәк. Җил секундына 3 метр тирәсем, дымлылык 87%. Магнит кыры тыныч. Һава торышы турында шулар, сәламәт булыгыз. Уңышлар сезгә.